Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Amma ba'd, Ramazan ayı hadislарын davam etәбез. Менә еш кына шундый сораулар килгәли, яки анда дуслардан, танышлардан ишетергә туры килә. Менә онытып, ялгыш өйгә кергән идем, өстәлдә бер стакан су торае, суны эчеп куйдым. Уразамны боздым инде, уразага кергән идем дип, яки балалардан калган андай җиләк-җимешне кызыгып ашап куйдым диләр. Яки бала ашап бетермәгәндә тәлинкә кырыендагы кашыкларны алып, ялап чистартып куйдым. Уразам бозылды инде, нишисе була инде дип язалар, сорыйлар. Менә шуңа да менә бу Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хәдисне сезгә дә укып ирештерәсе килгән идем. Менә кем белми, менә шушы хәдисне исендә калдырсын. Әгәр дә ул онытып, ялгышып ашап куя икән, аның уразасы бозылмый. Аңа казада кылырга кирәкми һәм борчыласы да юк. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Мен насия ва хуа саим, فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه." Кемдә уразада булган хәлдә онытып, ашап, эчеп куйды икән ди, ул уразасын дәвам итсен ди. Чөнки дөреслектә Аллаһ Тәгалә ашатты һәм эчертте ди. Менә бу дәлил булып тора безнең онытып, ашап, эчеп куябыз икән, безнең уразабыз бозылмый. Хәтта моңа каза да кыласы юк. Чөнки монда Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм каза кылырга кушмаган, уразасын дәвам итергән. Шуңа күрә борчылмыйк, әгәр дә онытып, ашап, эчеп куйды икән, уразаны дәвам итик. Әле менә бу хәдисне куәтли торган икенче тагын бер хәдис бар, анысы Ибн Хиббан җыентыгында килә: "Мен афтара фи шаһр Рамадан насиян", ди, кемдә кем Рамазан аенда, ягъни уразада булган хәлдә онытылып ашап куя икән ди, "Фәла када алейһи ва ла кафара", ди. Вәлә каффара ди. Аңа ди каза да кыласы юк, кафарат та кыласы юк ди. Менә бу шулай дәлил булып тора. Онытып ашау ул уразабызны бозмый. Нишләргә кирәк? Уразабызны дәвам итәбез. Хәтта каза да кылырга кирәкми. Менә бу хәдисне туганнарыбызга, дусларыбызга, ураза тотучыларга җиткерик, борчылмыйк. Чөнки кайбер кеше менә шулай дип әйтә, менә боздым инде дип, утырдым да ашадым ди. Юк, бу дөрес түгел, чөнки ашарга кирәкми иде. Әгәр дә инде шулай итеп эшләгән була икән, бу вакытта каза кыласым була инде. Әгәр дә кешедә күрдең икән, ураза килеш, уразалы ди, син аны беләсең ди. Бу вакытта безгә туктатырга кирәк. Ул онытып ашаса да, без беләбез икән, ул уразада икән, ашама дип. Чөнки бу хәерлеккә өндәү, начарлыктан тыю. Ул безнең бит инде Коръәндә дә килә һәм хәдисләрдә дә килә. Мөселман кешесе яхшылыкка өндәргә һәм начарлыктан тыярга тиеш. Әгәр дә кеше онытылып ашады икән, туктатырга тиеш. Һәм әле шуны әйтергә кирәк, кеше күп ашадымы, әз ашадымы, монысы каралмый. Кайбер кеше онытылып, утырып, тулы бер тәлинкә аш ашап, чәй эчеп тә куярга мөмкин. Онытып, бу шулай уразаны бозмый. Монда каралмый. Зурма, кечкенәме. Иң мөһиме, онытылган икән, уразада икән, оныткан икән, шушы хәдискә керә. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә инде шушы камил рәвештә уразаларыбызны тотып чыгарга насыйп итсен иде. Ул гына риза булган, Пәйгамбер өйрәткәнчә уразалар тотып, раян ишекләреннән җәннәтләргә керергә насыйп итсен. Субханакалла бихамдик ва шһадәу ла илаһа илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.